Быйыл Россия президенты Владимир Путин тарафынан игълан ителгән гаилә елы уңайыннан республикабызда ел дәвамында күп төрле чаралар үткәрелә. Парларның хөрмәтләү тантаналарының берсе Балык Бистәсе районы Полянка китапханә ял итү үзәгендә дә уздырылды. Хәзер сезнең игътибарга гаиләләр белән очрашудан репортаж тәкъдим итәбез. Ярата, яратмай, ярата, яратмай. Ярата. Бу залда җыелган парларга әлбәттә инде бер-берсенең хисләрен белү өчен чәчәк таҗлары кирәкми. Еллар белән сыналган, башкаларга үрнәк гаиләләр алар. Сезгә карап сокланып утырабыз. Парларга Балык Бистәсе районы җитәкчесенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Мондый хөрмәтләү чаралары тыйнак авыл халкы өчен зур дәрәҗә. Ләкин илебез, республика һәм район тарафыннан гаиләләргә күрсәтелә торган социаль ярдәм чаралары аеруча мөһим. Безнең районыбызда мин горурланып та әйтергә, 200дән артык безнең күп балалы гаилә яши. Кайсындадыр билгеле 3 бала, кайсындадыр анда 5-тән артыграк балалар да бар. Андый 5 гаилә, 5 балалар безнең 10ннан артыграк гаилә. Беренчедән безнең районыбызда bütün шартларда бар дип әйтәсем килә. Балык Бистәсе районында балаларга балалар иҗат үзәге бар, балалар сәнгать мәктәбе бар, быз сарае бар. Bütün шартта бар. Теләк булса, гаиләләрнең теләге булса, матур итеп яшәргә, яшнәргә безнең районда bütün шартларда бар. Тормышның иң матур билгесе гаилә, мәхәббәт тугрыла. Рәисә һәм Хәлил Гайнетдиновлар 45 ел бергә гомер иткәннәр. Артка борылып карасак, күрәбез яхшылыкны гына. Тормыш булгач төрле хәл була, төрле вакытлар булды. Бик күп туганнарымны җуйдым. Читен вакытлар бик күп булды. Ну шулай да бергә бөтенсен җиңеп чыктык. Бер-беребезне поддерживать итеп, бер-беребезне аңлашып җиңеп чыктык. Булай әйләнеп карасаң, кичәгенә булган төсле бөтен нәрсә. Шул хәтлек тиз үтте дә китте 45 ел. Безнең әтиәниләрдәген 2 яктан да аны кызым диделәр гел. Мин 5нче малай булып кына семьяга килеп кердем. Шундый безнең. Тату яшәде. Аны бу безнең кызыбыз иде, әни беренче күрсәтүгә дә, шуннан кызым битте. Килен, кияү дигән сүз булмады да. Гел семьяга күчкән шикелле генә. Нинди матур үрнәк булган икән, әйеме? Юк, шулай безнең семья шулай булды. 2 яктан да. Лилия ханымның моңлы тавышына гашык булдым дип сөйләде Азат Хәсәнов. Менә хәзер 25 ел яшибез без, Аллага шөкер. Аның бер вакытта дагы ямсыз андый начар сүзләр белән эндәшкән юк. Бер-беребезгә безнең хөрмәтебез бик зур. Алайсам арагызны бозырга ирек бирмәдегез сез каршылыкларга. Бер-беребезгә хөрмәтебез зур. Бүгенге көнгә хәтле дә шулай, Аллага шөкер. Шуңа күрә без аларга бирешмәдек. Бирешергә язмасын, Алла бирсә алдагы көндә дәген. 3 кызыбыз. Кияүбез бар хәзер бүгенге көндә, Аллага шөкер, кияүле булдык. Кияү дип әйтәсе дә килми инде. Улым дип җөрибез аңа. Илсия һәм Виталий Захаровлар күп балалы гаилә. Яшь булларына да карамастан, аларның инде 5 балалары бар. Бездә юк андый әниеңдән карау. Бездә бар әти, әни бергә карау. Шул. Алар бит кичкенә мизгелләр аларның вакытлыча гына, трудности временные дип әйтим. Аннары балалар үсеп, алар үзләре аякка баса. Biz аларга терәк булабыз инде шул. Алар безгә терәк була. Но бүгенге көндә безнең Полянка җирлегендә бик теге олы булмаса да средний возрастагы гаиләләр яши. Без телибез, чтобы алар һәрберсе менә шулай бүгенге мероприятие шикелле матур итеп яшәсеннәр иде, күршеләре белән хуҗалыкларын шулай матур итеп барып, аларның һәрберсе өйләре шулай матур булып, елмаеп безгә һәр вакытта чисталык кирәк инде бу авыл җирлегендә яшәүчеләргә. Шуңа күрә мин бүгенге көндә авыл җирлегендә бик канәгать, халык безне аңлый, алар белән бергә эшлибез. И менә шушы Полянка авыл җирлегендәге библиотека без алар белән бик элемтәдә. Полянка авылы төрле милләт вәкилләре дус яши торган, матур эшләре һәм тату гаиләләре белән горурлана алырлык җирлек булуына инандык. Хатын кыз инде ул дин тоткасы, ил тоткасы.
Хатын-кызыбызны тәрбияләсәк, балаларыбызды тиешле тәрбия ала, балаларыбызды тәрбияләнеп үсә. Хатын-кыз тиешле тәрбияне, тиешле гаиләне тиешле итеп алып барса, гаиләдә дә тәртип булачак, балаларыбыз да тәрбияле булачак. Һәм без шушының өчен тырышырга, яшәргә, эшләргә, ислам динебезне куәтләргә тиешбез. Ничә ел бергә торуларына, ничә бала тәрбияләп үстерүләренә дә карамастан, алар пар канатлы килеш, башкаларга үрнәк булып яшәсеннәр иде. Ания Гыйбадуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.